Мин обычно коллагенны менә шушы завтрак вакытында эчеп куям. Анда витамин С күп. Шуның өчен менә бу безнең суточная норма 30 грамм. Готовый жидкий коллаген суставларга, ниләргә бик тә яхшы. Менә кызлар шушы кулым белән пычак тотып эшли алмый идем, мин менә шушы бармагым эләгеп кала иде. Менә күрәсез, рәхәтләндереп хәзер мин кулымны бөклим. Бу кулым белән эшлим, операциягә барырга дигәннәр, менә бу бармакка инде сөйләрләр, алар медицинский истә калмый инде. Менә хәзер Аллаһка рәхмәт, әлхәмдүлиллаһи. Менә шушы коллагеннарны эчеп, көндә каштан гилләр сөртеп, мин менә шушы операциядан кутылдым, кызлар.